Станокның қоты тоғышына мында көптен көніккенлер. Студентларның сызымға қарап деталь ясауын бүгін ұстазлары ғана түгіл депутатлар да күзеті. Бұл стаханада токарь һәм фрезеровщиклар әзірлейлер. Импортны алмаштыру мыннан башлана диләр. Бұлар үзләр куллар белән өйрәнәләр. Станок ташларга балты гади элементларны гади запасны части ясарга өйрәнәләр. Теләп киләләр яшьләр булар моннан башкалар водитель широкий профиль. Қазанның автотранспорт техникумында жиде білгіштік бойынша 1300 студент білім ала. Олар мында двигательләр түзәту, йөк машиналарын ерту ұсталығын һәм хәтта локомотив машинисты һөнәрен үзләштерә. Студентлар һәрбір машинаны вак деталенә кадәр өйрәнә. Заманча техник базада білім алу өчен уңай шартлар булдырылган. Бүген аларны депутатлар да күрде. Мында мия бик ошый, чөнки без компьютердан карамыйбыз, шынап, вәш тотып, карыйбыз үзебез инструментларны тотып, машиналарны ремонтлыйбыз. Мы получили целый пакет федеральных инициатив. Күн қодағында тұрған сұраулар бойынша комитет отырышында фикір алыштылар. Біріншісі республиканың капиталь түзіклендіру законына кіртілесі үзгәрішләр. Олар қабыл етілсе, ішләр исемлігі зураяшақ. Әйтик, түзүшілер түбә япқанда ондағы жилету системасында яңартырға тиеш була. Бұл әлі шутланмаған. Гомумән Татарстан халқына, гомумән собственникларга, менә бу квартираларның собственникларына, бу мәсьәлә, акча җыю мәсьәләсендә бик төгәл булырга кирәк һәм моны гел төгәл үтәргә кирәк. Татарстанда быел 92 йорт капиталь түзекләндереләчәк. Моңа бюджеттан 223 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Күп фатирлы йортларда яшәүчеләрнең проблемалары да тизрәк хәл ителергә мөмкин. Аларның мәнфәгатьләрен яклар өчен якын киләчәктә йорт рәисенә ышаныч-нәмә кирәк булмаска тиеш. Халыкның күпчелеге тарафыннан кабул ителгән карар да җитәчәк. Бүген бу үзгәрешне депутатлар хуплады. Если решение собрания состоялось, Фатир хуҗалары үзара килешеп шул карарны кабул итәләр икән, монда инде ышанычнамә кирәк булмаячак. Бу алга баруда зур адым. Чөнки ышанычнамәләрне җыеп йөрү генә дә күп вакытны ала. Бер җыелып уртак фикергә килү җиңелрәк. но овчинка выделки не стоит. Бүген Татарстанда юл транспорт тармагы белгечләрен 99 уку оешмасы әзерли. Ел сайын якынча 8000 белгеч укытып чыгаралар. Әмма проблемалары да бар. Яшь остазларны җәлеп итәргә, матди техник базаны яңартырга, тулай торакларны түзекләндерергә кирәк. Есть желающие ребята из регионов ближайших. Якын төбәкләрдән килеп монда белем алырга теләүчеләр күп, әмма тулай тораклар юк. Булганында да яшәрлек түгел, ремонт кирәк. Депутатларга зарыбызны әйттек. Киләсе утырышта бу мәсьәләгә игътибар итәрбез дип ышандырдылар. Обсудить вопрос капитального ремонта общежитий и параллельно затронуть строительство новых общежитий. Комитетның киләсе утырышы шулай ук киңәйтелгән форматта узачак. Булган сорауларга тулы җавап бирер өчен алар Дәүләт Советының мәгариф буенча комитеты әгъзаларын да җәлеп итмәкче. Алия Хәйретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.